3 sentябрда Зәйдә моннан 16 ел элек Беслан шәһәре мәктәбендәге трагедияны искә алып, «Капля жизни» бөтен Россия акциясе оештырылды. Аны Яшьләр эшләре идарәсе оештырып, ул районда беренче мәртәбә үтте. Акция яшьләр даирәсендә терроризм һәм экстремизмга каршы тору мәсьәләләре буенча төгәл гражданлык позициясен формалаштыру, уяулыкка һәм гражданлык җаваплылыгына тарту максатында уздырыла. Зәй яшьләре, укучыларының, гомумән зәйләрнең әлеге акциягә кушылуы куанычлы. Чара азатлык итүче солдат һәйкәле янында оештырылды. Аны ачу тантанасында Форпост клубы җитәкчесе Алексей Алексеев, җәза үтәтү инспекциясе башлыгы Андрей Иванов, хәрби комиссариат һәм эчке эшләр бүлегенең балык булмаганнар белән эшләү бүлекчәсеннән вәкилләр, шәһәребезнең 3нче мәктәбе укучылары катнашты. Соңыннан акциядә катнашучылар азатлык итүче солдат һәйкәле алдына чәчәкләр салды. Учка су алып, чәчәкләргә салу мизгеле һәркемне дулкынландырды. Әлеге акцияга Сөппух Рафиков исемендәге Үзәк китапханәнең балалар бүлеге китапханәчеләре дә кушылды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.